TMTV. Сәлем достар, эфирда янәдән мин Лиана. Димәк, яшьлек тавышы резидентларын барлап, аларны тиешле баскычларга урнаштыру вакыт. Бүген без яшь башкаручылар белән имче-томчылар, җиннәр һәм башка көчләр турында сөйләшербез. Сиңа бу тема кызыклы икән, 1 сәгать дәвамында бездән аерылма. Киттек. Яшьлек тавышы хит парады гадәттәгечә бер резиденты белән саубуллаша. Әлеге җырны тапшыруыбыз кысаларында соңгы тапкыр тыңлыйбыз. Гомерләрне ашыктырмай икән, ул үзе дә тора үтәргә. Тугры юлдаш сайлый белү кирәк, тормыш юлын бергә үтәргә. Тормыш юлын бергә үтәргә. Тормыш юлын бергә үтәр өчен сайла ярның яшә аннан гомер буйларына, күзләреңнән алмый күзләрең. Тормыш юлын бергә үтәр өчен сайла ярның менә дигәнен. Яшә аннан гомер буйларына, күзләреңнән алмый күзләрең. Мин сезне яшь талантлар белән таныштыруымны дәвам итәм. Бүген тагын бер яшь җырчыбыз хит парадыбызга кушыла. Карыйбыз. Кызлар, карагыз, алма алып килдем.
Айгөл Миндиярова бик хисле кеше. Ул хәтта яңгыр яугач Салават күпере чыгуны да мөгъҗиза дип атый. Ә инде сез аның өчен тавышлар юлласагыз, ул аның өчен икеләтә мөгъҗиза булыр. Аның клибын бергәләп карыйк. Сине бар дәвәтием, синең белән күңелле җылыйсым килгән чакта да күтәрәсең күңелне. Дәвәтием, дәвәти сагынам кил тизрәк, сагынам кил тизрәк. Син дә мин дә икебез дә охшаганбыз бигрәк. Дәвәти сагынам кил тизрәк, сагынам кил тизрәк. Син дә мин дә икебез дә охшаганбыз бигрәк. Агызабыз язгы суда, ак караплар җилкәнедә утырып гизәм урамны. Дәвәтием җилкәндә, дәвәтием, дәвәти сагынам кил тизрәк, сагынам кил тизрәк. Син дә мин дә икебез дә охшаганбыз бигрәк. Дәвәти сагынам кил тизрәк. Нәни генә бит әле мин үсеп буйга җитәрмен. Дәвәтием үсеп җиткәч сиңа ярдәм итәрмен. Дәвәтием, дәвәти сагынам кил тизрәк, сагынам кил тизрәк. Син дә мин дә икебез дә охшаганбыз бигрәк. Дәвәтием, дәвәти, дәвәтием, дәвәти сагынам кил тизрәк, сагынам кил тизрәк. Син дә мин дә икебез дә охшаганбыз бигрәк. Син дә мин дә икебез дә охшаганбыз бигрәк, охшаганбыз бигрәк. Умырзая җыры белән хит парадыбыз буенча алга атлаучы Ләйсән Әбиева имче томчыларга ышана. Җырчы фикеренчә, андай бер булмаса, ул хакта сөйләмәсләр иде. Ләкин аның үзе белән андый сәер хәлләрнең булганы юк икән. Умырзая җыры белән экраннарда Ләйсән.
Huzur şeşekler bile durayıp yok min ölmesine Umar zayak kebek mamaya yok min ölmesine Umar zayak kebek Umar zayak kebek mamaya yok min ölmesine Umar zayak kebek Umar zayak kebek mamaya Umar zayak Umar zayak Umar zayak Фәйз Миндубаев Габдулла Тукай шигыре белән җавап кайтарды. Күк йөзендә ниләр булмас, очсыз-кырыйсыз күк бит ул ди башкаручы. Һәм шул рәвешле дөнья булгач бар да була инде, дип серле генә елмайды. Экраннарда мәхәббәт йозагы җыры белән Фәйз Миндубаев. Kara gözler esir etti yürekne Sevgilerinin gazabına Kungelerim düzelmez Aşkların arasında Kabakta daşan Seni görsem düşlerimde Sevgilerden sataşan Senin gözler Telgeç yılan Hikmet kabet ağışının Jimişleri kıyılan Sevgilerinin gazabına Gerekkeyim düzelmez Tiksin gene sigenin Ömürge nasip yarın Aşkların arasında Seni
күрсәтешләремдә Карышларым арасында Кабат-кабат садашам Сине күрсәтешләремдә Сөйләп саташам Мәхәббәтең язагын ачаламамын синсез Күзләреңә карасам бия керек зур диңгез Мәхәббәтең язагын ачаламамын синсез Күзләреңә карасам бия керек зур диңгез Айрат Гариев өчен тормышындагы иң зур могҗиза малайлары. Тормышымның иң зур бүләге дә алар ди ул. Тормыш яшәгемә 1000 рәхмәт дип кабатлады җырчы. Аның башкаруында әткәй-әнкәй җырын ошатсагыз, 1320 номерына тавышлар юламый калмагыз дуслар. Күңелегезнең барчылысын әттияни безгә бирдегез Барыбызга да бәхет теләп Озын юлга җибәрдегез Әттияни безне көтә Кайтыр юлдан алмыйча үзләрен рәхмәт әйтеп барсы өчен Кышып алыр идем үзләрен Әттияни безне көтә Кайтыр юлдан алмыйча үзләрен рәхмәт әйтеп барсы өчен Кышып алыр идем үзләрен Буйыкмагыз килгән күзләргә Җилләр тәрәзәгә капканда Өйгә нурлар алып кайтырбыз Алсуланып таңнар атканда Әттияни безне көтә Кайтыр юлдан алмыйча үзләрен рәхмәт әйтеп барсы өчен Очып алыр идем үзләрен Әттияниләргә телик гомер Кабул була бала теләге Безнең өчен әрнеп типмәсен Кадерлеләр безнең йөрәге Әттияни безне көтә Кайтыр юлдан алмыйча үзләрен рәхмәт әйтеп барсы өчен Очып алыр идем үзләрен Әттияни безне көтә Кайтыр юлдан алмыйча үзләрен рәхмәт әйтеп барсы өчен Очып алыр идем үзләрен Очып алыр идем үзләрен Очып алыр идем үзләрен Очып алыр идем үзләрен Гөлнара Габделхаева мондай әйберләргә ышанмый. Мин хәтта куркыныч киноны да тыныч кына карый алам ди ул. Чөнки тормышта мондай хәл булмасын беләм дип җитди генә сөйләде башкаручы. Ай-яй, Гөлнара, нервларың бик тыныч икән.
Şadlık nuruna kumelesin Biz toylagan ılı yol Mehabetli ömürlerde Süyüklüğün bilen birge Dost tuğan yakınlarını Yaratıp kam hürmet etip Yazsın yeşerge Sıklandırıp yaşaygalı Bäxitli mizgillerde Yaşal derdi uynap tursun Mıň tuly köňellerde Mehabetli ömürlerde Süýüklüň bilen birge Dost tuğan yakınlaryny Yaratyp ham hürmet etip Yazsın yeşerge Mehabetli ömürlerde Süyüklüň bilen birge Dost tuğan yakınlaryny Yaratyp ham hürmet etip Yazsın yeşerge Yazsın yeşerge Ева Ричи turmuşunda bik zor muğjiza buла. Bik zor avariyadan soň köp jarohatlar alıp jürşiniň ýakyn kişisi isen kala. Hem hatda eýbet turmuş ite başlay. Bir de ötmez kibik tuyulgan edi. Allah'a şükür, birge jiňip şykdyk diýip söyledi başgaruçy. Benim bergenem, ay koyaşım singenem Sine üzülüp suyam, anlısın miken erkem Eğer bulsam yanında, yegem bek talpına Bürük gitmesin yer aka, sensiz nişlerge mina Aşık buldum bir sina, canım benim bir sina Sinin şılı kullarını duyam temde hamında Aşık buldum bir sina, canım ata bir sina Sinin nazlı koraşların hemen de göz aldığında Biz birge bulganda hile bittik yılmaya Bir gün bulgan hayalını unutam min yanında Sezem iken gönülün, bilem iken yüreğin Gönlümde güller üzesiyim sine bakırım Aşık buldum min sina, canım benim bir sina Sinin şılı kullarını duyam temde hamında Aşık buldum min sina, canım ata bir sina Sinin nazlı koraşların hemen de göz aldığında Hemen de göz aldığında Hemen de göz aldığında
Рель төркеме белән әллә ни мөгъҗизалар булганы юк, ләкин алар төрле көчләргә ышаналар. Телевизордан да сөйләп торалар, тормышта да төрле вакыйгалар була. Ләкин Аллага шөкер, үзебезнең андый ситуацияләрдә калганыбыз юк дип сөйләделәр алар. Яңа яңгырашта күзләремә бер каравың җитә җырын бергәләп тыңлыйк. Ниһаять, җиңүчеләребезнең исемнәрен әйтер вакыт та җитте. 3нче урын иясен каршы алыгыз. Дуслар, яраткан җырчыларыгыз һәм җырларыгызның язмышы сезнең кулда. Хит парадыбызда урыннарны бары тик сез биргән тавышлар гына хәл итә. Тавыш бирү тәртибе экраннарда язылган, кулларга телефонны гына аласы калды. Бу атнада хит парадыбызның көмеш медаленә ия җырчыны бергәләп карыйк. Телевизорның тавышын ныграк аш. Сағнуға түзелмедім, алмалы күл шешке қойдым, сиңа дип үзелмедім. Күңел бақшам гүлін бирем, сені бит минем сөйгенім. Яратуның қадрын біліп, яшаралаш гүлемнің. Күңел бақшам гүлін бирем, сені бит минем сөйгенім. Yaşaralış gülümün
Ömürüm toңнарында Bul-bul bulup basıp sayrıyım Üzülüp dallarında Көңіл бақшам гүлін берем Сені бетімейнім сүйгенім Яратының қадірін біліп Яшар алыш гүлімнің Көңіл бақшам гүлін берем Сені бетімейнім сүйгенім Яратының қадірін біліп Яшар алыш гүлімнің Ağır sözler hiç etmemin Ұмтылам сиңа һаман Я сандуғаш бір құш болып Яныңда мәңгі қалам Көңіл бақшам гүлін берем Сені бетімейнім сүйгенім Яратының қадірін біліп Яшар алыш гүлімнің Көңіл бақшам гүлін берем Сені бетімейнім сүйгенім Яратының қадірін біліп Яшар алыш гүлімнің Көңіл бақшам гүлін берем Сені бетімейнім сүйгенім Яратының қадірін біліп Яшар алыш гүлімнің Көңіл бақшам гүлін берем Сені бетімейнім сүйгенім Яратының қадірін біліп Яшар алыш гүлімнің Яратының қадірін біліп Яшар алыш гүлімнің Киләсе резидентыбыз Венераның әнисе яшелчә җиләк җимеш утыртканда ай календарына карап борынгыдан килгән йолаларга да күз сала икән. Белмим инде, әнием шулай утырткангамы, әллә мин күбрәк су сипкәнгә яшелчәләр гел мулдан була дип елмайды җырчы кыз. Беренче урын хуҗасы сезнең өчен. Карыйбыз. Мишит ятыларда бәхет кышы кулларымда Син генә уйларымда Кояш булып җырга тулып Яшә син юлларымда Кояш булып җырга тулып Яшә син юлларымда
Безгә бирелгән вакыт сизелми дә узып китте. Яшьлек тавышы хит-парады нәтиҗәләре белән сезне мин Лиана таныштырдым. Киләсе очрашуларга кадәр дип саубуллашам. Наконец-то и в Казани появился учебный центр, в котором можно воплотить свою мечту и стать профессиональным визажистом. Центр Мейкап Ателье – это школа международного класса, и здесь мы не только готовим профессионалов высокого уровня, но и даем возможность повышать свою квалификацию уже работающим визажистам. Центр Мейкап Ателье.